Сәлам сезгә миннән һәм минем сыман чәчәк сайлап йөрүче йөзләгән ир затыннан. Сәбәп бик җитди. Иртәгә 14 февраль, Гашыйклар көне. Нинди чәчәк алганымны видеоның ахырында белә аласыз. Бу җиргә берничә көн алданрак килүең хәерле. Юкса бәйрәм көнендә килеп, кичкә кадәр чират торуы мөмкин. Рижский рынок чәчәк базары. Бөтен Советлар Союзына билгеле урын. Хатын-кызлар һәм мәхәббәт белән бәйле бәйрәм тирәсендә машина белән килмәвең хәерле. Бөтен Мәскәү халкы шушында агыла. Беләсезме ни өчен? Беренчедән, чәчәкнең нинди егенә юк монда. Икенчедән, кибет бәяләренә карый күпкә арзан. Менә мондый затлы шәмәхә роза бәйләмен букетін шәһәр кибетендә 2000 ярымга алып буламысың? Әлбәттә юк. Ә монда була, хәтта сатулашырга да рөхсәт ителә. Бу матурлыктан күзегез камашамы? Минеке камаша. Ә чәчәк исеннән исереп үлмәле. Узак уйлаганнан соң ахыр чиктә менә шушында мимозаны алырга булдым. Мимоза яз билгесе. Розаны башка вакытта да алып була. Лаля, ягъни тюльпаннарны 8 мартка бүләк итәрмен. Шуңа күрә мимоза иң дөрес вариант.